Күзләреңнең карашын гомер буе карам миңа шулай. Телефоннан җавап биргән тавышын бөтен җирдән матуррак булгай. Сине миңа биргән Ходай. Сине минем көнем, төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гәр аңлатсам. Нигә димә, сорау бирмә, белә бары күңел генә син булганга сине яратам. Белә бары күңел генә нигә димә, сорау бирмә, син булганың өчен яратам. Яратам мин сине каршы алырга, урам буйлап янәшә барырга. Кочагыңа кереп эреп калырга, иртән синең янда уянырга. Җылы синең янда гына. Сине минем көнем, төнем, бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гәр аңлатсам. Нигә димә, сорау бирмә, белә бары күңел генә син булганга сине яратам. Белә бары күңел генә нигә димә, сорау бирмә, син булганың өчен яратам. Яратам мин бергә шәйләп алырга, бер үк җырны тыңлап юанырга. Көнләшсәм дә сиздермичә